Hayırlı imin kişiler tilep sabahlık günleri televizyon saatine informasyon programmasının şirattағы шығарылышын тәqdim etем. Озы барышы күннәр нинди яңалыкларга бай булган, алдагы минутларда шул хакта сөйләрбез. Хәзер кайберләре турында кыскача. Районыбызда тулы кешенә терлек азыгы әзерләү бара. Акыллыгына дөрес эшкә җиксәң, аягыңа җиңеллек килер. Райондашыбыз Рәис Газизуллин печән преслау җайланмасы уйлап тапкан. ЮХИДИ хезмәткәрләре куркынычсызлык кайшы операциясе үткәрә. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак сөйләрбез. 1 июль Россия Конституциясына үзгәрешләр кертү өчен тавыш бирү көне. Быел COVID-19 коронавирусына бәйле рәвештә куркынычсызлык мәсьәләләренә аерым игътибар бирү сорала. Бу таләпләр бездә ничек үтәләчәк? Сорауга җавап алдагы сюжетта. Россия Федерациясе Конституциясына кертеләчәк үзгәрешләр буенча гомум Россия тавыш бирүдә гражданнар мобиль сайлаучы механизмы ярдәмендә үзләренә җайлы булган ысул белән сайлый ала. Әлеге ысул паспортта күрсәтелгән яшәү урынында булмасагыз, үзегезгә уңайлы җирдә сайлау хукукы тудыра. Безнең иң беренчесе 5 июньнән сайлауда катнашырга тиешле гражданнардан үзләренең тору урыннарыннан, ягъни теркәлү урыннарыннан читтә, сайлау вакытында читтә булачак гражданнардан гаризалар кабул ителү башлаган иде. Бу гаризаларны кабул ителделәр Саба территория сайлау комиссиясендә, аннан соң күп функциялы үзәктә һәм теге хөкүмәт услугылары порталында. Һәм шушындый ук вазифа бүгеннән башлап, 16 июньнән башлап, бу вазифага керештеләр бөтен участок сайлау комиссиялары. Районда 40 участок сайлау комиссиясе эшләй. Гаризалар эш көннәрендә көндезге сәгать 3-тән кичке 7-гә кадәр, ял көннәрендә иртәнге 8-дән көндезге 2-гә кадәр кабул ителә. Әгәр дә үзгәрешләр өчен өйдә генә тавыш бирергә телисез икән, ул чакта да гариза бирү сорала. Быел исә санитар-эпидемиологик хәлгә бәйле рәвештә мондый ысул белән тавыш бирү тагын да актуаль. Өйдә сайлау өчен гаризаны 16 июньнән 1 июльнең 14 сәгатенә кадәр бирергә мөмкин. Һәм шул ук вакытта кайсыдыр гражданнар нинди дә булса сәбәпләр аркасында, бигрәк тә авырту һәм олы яшьтә булуларына карамастан булсалар, алар гариза белән алалар шушы сайлауда үзләренең вазифаларын үтәү өчен гариза бирә алалар. Без үзебезнең өйдә килеп сайлата алмассызмы икән гаризаны эшләр. Бу шушы әйберләр барачаклар безнең 21 июньгә кадәр. Ягъни 25-ннән башлап 1 июль кирип, гражданнар үзләренең референдумдагы тавышларын бирә алачаклар. Иртәге якта сайлау участокларындагы участок сайлау комиссияләре сәгать 9-дан 14 сәгатькә кадәр өйгә барып сайлауны оештырачаклар. Һәм участокның үзендә 15 сәгатьтән 19 сәгатькә кадәр шушы сайлауны уздырачаклар. Район сайлау комиссиясе рәисе сайлаучылар өчен куркынычсызлыкның барлык шартлары да үтәләчәк дип белдерде. 229 комиссия әгъзасы медицина тикшерүе узган инде. Сайлауларда шушы авырту белән бәйледер инде бик күп саклану чаралары, материаллары кайта инде. Әйтеп китәргә кирәк, 30-га якын төрдәге әйбер кайтачак һәм шушы 30-дан 30 төрдәге әйберне без участок сайлау комиссияларына таратачакбыз һәм без аны тарата да башладык инде. Менә кичә беренче партия участок сайлау комиссияләренә эшләү өчен кайтты инде маскалар, аннан соң перчаткалар бер мәртәбә куллана торган, аннан соң инде градусниклар, ягъни кергән гражданинны, сайлауга кергән гражданинны иң беренче шушы термометр белән дип әйтик инде, ул шушы пистолет формасындагы термометр, шушының белән тикшерәләр. Аннан соң ул иптәшкә перчатка, аннан соң маска бирелә, аннан соң теге кулын или башка сиптерү өчен дип әйтик, или җуышлау өчен антисептиклар, теге шушы коронавируска каршы мәттә булган шушы әйберләрне бирәчәкләр. Һәрбер сайлаучыга ручка, аерым ручка. Монда бик күп төрле әйберләр иде. Менә әйтеп узганча, монда защитный саклану экраны кайтачак, аннан соң аякны сөртеп керү өчен коврик, антисептик сибелгән коврик аякка ярып кермәсен өчен, аннан соң анда пакет, полиэтилен пакетлар, сайлаучылар шушы пакетларга бигрәк тә өйдә сайлаучылар пакетларга салып бирелә торган була үзләренең
күрсәткән бюллетеннарын. Андан соң сайлау участокларына сайлаучыларның юлларын, направлениесен, ягъни сайлау участогына ничек итеп хәрәкәт итүне билгеләү өчен һәрбер участокка 100 метрлы теге ленталар сузылачак. Шушы ленталар буенча гына йөрячәкләр инде. Башка төрле бик күп анда судыр, башка төрле шушындай бер куллана торган стаканнар, менә шушындай бик күп төрле 30 төрдәге әйберне без таратачакбыз. Сайлауда һәр көнне сайлау процессында катнашкан гражданнарның бюллетеннарын айрым приз, ягъни шушындай капчыкларга беркетеп, аларны итеп, печатлап, табалап куеп, менә шулай итеп 7 көн буена шушы һәрбер көнне сайланган сайлаучыларның бюллетеннарын без айрым-айрым капчыкларга тутырып, аннан соң аларны шул 1 июль көнне тавыш санаган вакытта гына ачып санаячакбыз дип әйтергә кирәк. Участок сайлау комиссиясе членнары бодрый формада, бодрый состояниедә, Алла берсә, бу сайлауны да без нормаль итеп оештырырбыз дигән фикердә каласы килә. Әлеге сәяси вакыйга барыбыз өчен дә мөһим. Сайлау комиссияләре исә тавышларны 1 июльдә исәпләячәк. Хәзер авыл хуҗалыгы турында. Саба районындагы авыл хуҗалыкларында бүгенге көндә барлыгы 33 000 тонна сенаж әзерләнгән. Шуның 1,5 тоннасы төргәктә, печән 500 тонна. Һава торышы яхшы булганда басу кырда 1 генә минутта бушка узмый. Азык әзерләүнең берничә төре бар. Рулонга төреп кырып печән саклауга куела. Сенаж чыкырга салына һәм пленкага төрелә. Соңгы вариант файдалы үзлекләрен саклап калу буенча иң отышлысы. Эшнең барышы белән безнең иҗат төркеме дә танышып кайтты. Сүлә авылы басуында техника гүрелтесе, җаваплыгы шикләнгән Курсабар җәмгыяте тирлек азыга әзерли. Ел сайын кыяклы кузаклы культуралардан 140 тонналап сенаж төрелә. Хәзергә 50 тоннасы эшләнгән. Дымлылыгы 50-55% тәшкил итә. Бу тирлек өчен иң яхшысы. Сөтнең күплелеге дә турыдан-туры ризык сыйфатына бәйле. Пресс-подборщикта Радик Рахимуллин, ул иң яшь механизаторларның берсе. Техника сынатмаганда 1 сәгатькә 20 төргәк тыгызлый. Тиземнәргә ирек Гали Әхмәтов сала. Төятү вазифасын Рәмис Рахимуллин башкара. Техника яңа түгел, вакытында төзекләндереп торганга гына сынатмый. Бу соңгы елларда техника белән тәэмин ителеш алга таба үзгәрешләр күп, хайран. Әйберләр кайта, менә узган ел 20 метрлы тырма кайтты. Аннары көзгә таба узган ел Касимшот тракторы кайтты. Бу безгә әйбәт булды инде җир эшкәртергә. Көзгә җир эшкәртүне 2 сменага куеп, ничек дип әйтим, башка елларга карый сузылса, мәсәлән, җир эшкәртүләр обычно октябрь азакларына, ноябрь башларына кала инде. Менә шул октябрьнең 20-ләрен эшләрне эшкәртеп бетерә алдык. Менә почти менә шул Касимсот эшләп чыкты инде. Ул кайткан яңа Касимсот җирнең тирәнлек белән эшләп чыктык. Где-то ул елны 1100-1200 гектар җир эшләде менә, ничә айда гына кайтып. Азык әзерләүдә килеп туган кыенлыклар да техниканың җитешмәү белән бәйле. Хәзер мәсәлән, әйберне җыярга кирәк, менә коры печәнне зур пресс-подборщик белән моннан тыш сенаж ташырга тракторлар кирәк. Менә бөтенсендә техника, ничек дип әйтим, техника җитебрәк бетми инде. Тыгыз. Тегесен монда куярга кирәк, печән ташырга бүләргә кирәк. Йөргә кирәк, менә прессарга трактор кирәк. Менә сенаждан өзеп, нигә теге зур прессны тагабыз инде бер тракторга. Аны хәзер әзрәктән караштырырга да чыга инде тагып аны. Арбасын үзде дә куя дагын шул прессны тага хәзер. Хуҗалыкта азык әзерләүне тулысынча июль башында бетерү бурычы куелган. Катнаш азык 450 гектар, күп еллык үлән 615, кукуруз 355 гектар майданда үстерелгән. Барлыгы 5 сенаж чокыры бар. Анда 13500 тонна яшел масса салыначак. Яшел массаны әлеге технология буенча пленкага төрү иң отышлысы. Булай эшләгәндә зарар салучы төрле микроорганизмнар үтеп керә алмый. Консервантлар кушылмый, каротин, протеин һәм шикәр югары дәрәҗәдә сакланып кала. Башка хуҗалыкларда басуда акшырмыйлар, басу кырынап чыгып ияләр. Шуны безнеке тагын ана кышкыны ташысы була дип яңадан затлар нәрсә чыга дип, без хәзер сразу башта басудан чырнамышлап кайтабыз.
рулым белән генә ана монда фирма янына кайтып шырныйбыз инде. Моның басудан да шырнап кайтып ташып була. Но ул вакытта инде әйткәнемчә, төягәндә пакет бер ләгеп җыртылган, бушатканда икенче ләгеп җыртылган. Без андый ниләр киеп чыкмасын өчен менә шунда сразу басудан кайтабыз да рулымыз, шунда чыкырда шырныйбыз. Аннары безнең көмәмәче пленка шырнаган килеш, синаж упаковка бер генә ләге захватка. Апарып куйганда гына бетте. Түрү эшен 2003 елга техника белән Фаил Закиров башкара. Урнаштырганда йыртылып китсә, шунда ук скотч белән ябыштырып та куялар. Иң чыгымлысы пленка, берсе 6000 сум тора. Хәзер иң мөһиме яшел азыкны басу кырдан вегетацияның оптималь вакытында җыеп алырга кирәк. Саклауга куйганда да тиешле таләпләр катгый сакланырга тиеш. Җәй тулы көчендә, тулы куәтендә, авыл кешесе өчен дә иң тынгысыз чак хәзер. Халык мәш килеп пешән әзерли. Бу эштә аяк-куллар гына түгел, башлар да эшкә җигелә торган заман килде. Акылыңны дөрес эшкә җиксәң, аягыңа җиңеллек килер дип халкыбыз бик белеп әйткән. Райондашыбыз Рәис Газизуллин мәсәлән пешән преслау җайланмасы ясап куйган да, кешегә ялынмый гына үз алдына үз җае белән кышка малларына азык әзерли хәзер. Ничек икәнен Райла Галәвина үз күзләре белән күреп кайтты. Авыл җәй июнь пешән өсте. Халыкның тынгысыз чагы менә шушы сүзләргә кереп тә бетте. Әйе, авыл кешесенең мәш килеп, кышка терлекләргә азык хәстәрли торган вакыты шул хәзер. Мең шөкер, Ходай көннәрендә бирде. Яңгырлары мулдан булгач, пешән ишелеп үсте быел. Вакыт һәм кул алмаш көч булып, җыеп кына алырга кирәк. Шулпыш авылында төп нигез җирләрендә Газизуллиннар пешән үстерә хәзер. Бирегә сабадан килеп эшлиләр. Хуҗалыкларындагы малларга азыкны сатып алып түгел, үз куллары белән әзерлиләр. Куллар дигәннән Рәис абый үзенә кул алмаш ясаган. Пешән преслау җайланмасы турында бары тик шулай әйтеп була. Интернетта карасаң нәрсә генә юк, ничек кенә. Пешәнне кипкәч бит инде әрәм итәсе килми, җыеп алгач, киптергәч әрәм итәсе килми. Тиеп машинага тиеп бер әвәлисең, аннары тагы бушатканда әвәлисең, тегендә кайткач тагы өйгәндә әвәлисең. Кыйыла, сына, ватыла, пешәннең бөтен бәрәкәте кими һаман сайын. Шуңа күрә менә хуҗалыкларда бит инде тракторлар, ниләр колхозларда әйтик, тюковой итәләр, прессовар, рулонга да прессовой итәләр. Шакмаклы тюкларга, тракторларга, трактористларга әйтеп карадым да, частникларга да вак-төяккә генә йөрүчеләр килми инде, күп булмаганда кичкенә җирләргә генә. Шуңа күрә интернеттан бер карап утырдым да, шушы вариант менә, шушындый вариант әйбәт кенә күңелгә ошады да инде. Аның төрлесе бар. Кисәк кенә уйладым да, беренче курсны тиеп алып килгән идем инде әвәләп, икенче курс җиткәч чабырга кисәк кенә уйладым да, ярты көн эчендә ишек алдында булган калдык-пыстык такталардан ясап куйдым менә. Хәзер менә 3нче сезон эшли инде, әлхәмдүлилләh шөкер. Кышның тамагы озын дигәнне барыбызның да ишеткәне бар. Авыл кешесе бу урында абзар тулы малын һәм кыш буе алар алдына саласы азыгын уйлый. Шуңа ул терлек санына карап, азык запасын туплый. Рәис абый җәйге сезонда 22 суты бакчасын 3 тапкыр чаба. Беренче покоста ул менә шулай үзенең кул көче белән 45 тюк пешән преслый. Бер тюкның авырлыгы 17-18 килограммга тигезләшә. Газизуллиннар гаиләсе үз хуҗалыкларындагы кәҗә малларын бары тик үзләре әзерләгән яшел масса белән генә сыйлап кыш чыгара. Рәис абый бу җайланмасына бик рәхмәтле. Ул булгач эшләре бермә-бер җайлашкан. Җәмәгате Венера ханым белән бер кешегә ялынышлары төшмичә икесе генә ипләп эшлиләр. Көч барында, егәр барында шулай тырышырбыз әле диләр. Көч кирәк инде, хәлне аламы дип зарядкада бит инде саф һавада эшлисең, ансы дагы бар, сәламәтлеккә дә файдасы бар. Бер яктан инде ардырта сүздә юк ансы, кич белән кайтабыз да, эшләрне бетерәбез дә, авабыз инде тизрәк. Ул яклары бар. Аннары инде авыл җирендә торып әзрәк булса да, инде зур мал тотмасак та, элегрәк сыерлар да тоткаладык инде. Кәҗәләр бездә күбәеп киткән вакытлар булды, сарыклар да асрадык. Менә бу соңгы вакытта абзарларны яңартасы бар. Шуңа күрә малларны киметтек пока. Кәҗәләребез, шул 4 кәҗәбез бар. Пока бүгенге көндә кәҗәләребез әлхәмдүлилләh шөкер бик мол сөтле. Сепарат аертабыз, үзебезнең сметана, үзебезнең сөт. Кәҗә сөте бигрәк тә файдалы. Кәҗә сөтен өнәмәүчеләр, яратмаучылар бар инде ул. Мин аларны аңлап бетермим. Файдасын бик яхшы күрәбез, бик күп авырулардан файдасы бар. Сметанасы бар үзебезнең, майында язабыз.
творогы бар үзебезнеке бит инде. Натуральный әйбер ризыклар. Без кешеләр азыкны төрләндергән кебек, маллар алдына да пишәннең төрлесе салына. Аны орлыктан чәчеп үстерәләр. Күп еллыкларны бер чәчсәң, берничә елга җаның тыныч. Люцерна, клевер, алар бит инде костерка, алар күп еллык үләннәр бит инде. Тимофей дигәндәге бар аның. Ну монда менә люцерна инде основной монда күбесенчә. Тора-тора анда әзрәк катнаша инде ул, аралашып китә шунда, костерка да килеп кушыла. Инде хәзер күп җирләрдә менә тузганак күп тарала бит инде. Иң беренче коста тузганак була инде күбесенчә, күп җирдә катнаша. Яфрак инде аның. Тузганак яфрагы. Бу преслау җайланмасының өстенлеге ул артык чыгымнар сорамаган. Хуҗалыкта кул астында булган кирәк-яраклардан гына җыелган. Шуңа аны ниятенә кергән һәркем үзендә булдыра ала. Тутмадым дисәң дә була, менә бу күгәннәренә генә инде, 2 күгәннә дә 2 тәгәрмәченә акча китте. Менә бу ни, илгеше инде. Электергече. Шуңа гына акча, монда күпме? Бер 300, ну бер 500 киткәндер инде, тәгәрмәчләре ниләре белән, күгәннәре белән күп булса. 500 сум акча киткәндер инде шул. Тактасы үзе бар. Тактасы калдык-пыстык менә шул кисәк такталардан инде. Җыйган пишәнне кайтарып урнаштыру дигәндә дә үз җаен тапкан Рәис абый. Җиңел машинасына арба таккан да эш вәссәлам. Монда барысы 30 тюк сыяды. Бер бакча пишән менә шулай бер арбага керә дә урнаша. Ә инде аны пресламыйча, йөк итеп төягәндә, олы бер трактор арбасы кирәк булыр иде. Тактадан әпмәләп куйган бу җайланманың җиңүе дә шушы. Рәис абый киләсе покуска аны тагын да ныгытып, тимер профильләрдән җыям әле дип озатып калды безне. Корал эшли, ир мактала диләр. Шулай, коралны ныгытмый булмый. Мишән төп мәктәбе елдан-ел үзенең матур чәчәкләргә күмелгән мул яшелчә җиләк-җимеш бакчасы белән кешеләрне сокландырып тора. Кыш уртасында ук өлгергән кыярлары белән дә дан тоткан мәктәп ул. Быел да мәктәп яны тәҗрибә участогында эшнең кызган чагы. Мәктәп яны тәҗрибә участогы табигатькә гашык, авыл хезмәтен ихтирам итүче, шын авыл кешесен тәрбияләргә ярдәм итә. Менә дигән тәҗрибә үткәрү урыны да ул. Монда укучылар биология дәресләрендә үзләштергән белемнәрен практикада кулланалар. Үсемлекләрнең үсеш процессын күзәтәләр. Башка елларда мәктәп бакчасы җәйге практика эшләүче укучылар тавышыннан шаугыр килеп торса, быелгы санитар-эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә балалар җәйге практика эшләүдән азат. Ләкин биредә эш бер генә көнгә дә тукталып тормый. Бу атнада техник хезмәткәрләр бәрәңге эшкәртүне төгәлләделәр. Ир-егетләр территорияда үскән үләннәрне шаптылар. Участокта һәр төр культураны үстерергә тырышалар. Кишер, шигендер, суган түтәлләрендә бер шүп әсәре дә күреп булмый. Кәбестәләр матур булып үсеп килә. Помидорларны исә биредә бәйләмичә, сабакларын бутамыйча гына үстерәләр. Һәр кайсы мул уңыш белән сөендерә. Һәм Мишән төп мәктәбе ел сайын районның мәктәп яны тәҗрибә участоклары арасында барган бәйгедә призлы урын ала. Көзен мәктәп каршы елдагыча чәчәкләргә күмеләчәк. Һәр мәктәпнең матур традициялары булган кебек, Мишән төп мәктәбендә дә бер матур традиция бар. Һәм ул менә шушы груша агачы белән бәйле ди мәктәпнең директор урынбасары Финә Сабирҗанова. Узак еллардан бирле үсә торган алма агачларыбыз безнең бик күпләп алмалар бирәләр. Карлыган алисы бар әле, чиләкләп карлыган алабыз. Инде менә бу куак янында торсак, бу куак безнең груша инде күргәнебезчә, менә аның бутакларында тәлгәш, нәни генә грушалар, Алла бирсә, бу грушалар безнең сентябрь ае җиткәч бик матур булып, сусыл булып, сап-сары грушалар булып өлгерәләр. Традиция буенча безнең директорларыбыз киләсе яңа уку елында килгән беренче сыйныф укучыларын шушы груша белән сыйлыйлар. Менә ул балалар күңелендә аеруча да истә кала торган шундый бер матур мизгел. Шук шикелле грушалар. Башка елларга караганда быел әле субханалла күренә грушаларыбыз, куртламасын инде, куелмасыннар. Беренче класска безнең быелгысы елда 4 укучы килергә дип тора инде. Грушаларыбыз күп булса инде
башка укучыларны да авыз иттеребез дип уйлап торабыз. Мишен төп мәктәбенең мактанышы ул теплица. Жылыту, су сибу эшләренең барысы да җайланган. Кыяр үстерү сезонын инде ябарга җыеналар. Кыярны сорау зур булган, биясе югары торган кышкы язгы шырда үстерәләр. Сатып табышта алалар. Мәктәпнең хуҗалык мөдире Илшат Нуруллин минем өчен хәзер мәктәптә эшнең чагыштырмача аз вакыты ди. Яңа ел шырында кыяр үстерә башлаганда ял да, йокы да онытыла. Кыярны без утыртабыз инде январның менә декабрь каникуллары узгач инде. Анда үске якта теплица иченә яңадан парник асабыз. Шу парник белән корып җибәрәбез. Парникта үсентеләр барлыкка килә. Үсентеләрне февральнең 16-ларында күчерәбез. Алар инде 3-4 яфрак чыгарган булалар. 25 февральләргә беренче чәчәкләр күренә башлый. Беренче чәчәкләр күренгән менә Воронежга заявка биреп, Воронеждан директор инде шушындый ишмил кайтарта инде. Төкле тура дип атала инде. Шушы төкле туралар безнең самоопыляющий сорт тотмыйбыз, эстафета дигән сорт, апыляемый сорт инде бу. Хәзер җиңел суларга була, хәзер инде кыярлар картайды. Менә аскы төптә biz аның 50 сантиметрын кыркып барабыз. Ашыклык кирсенгә менә хәзер шулар чәчәк атып, чәчәк чыгарып яңадан кыяр бирәләр. Булар хәзер июнь айында шуның өчен генә торалар инде. Менә шушы чәчәкләр кыяр бирсен. Үскүлешкә хәзер су бәк мөһим инде безнең. Артайды кыяр хәзер. 6 ай була менә хәзер. Мәктәп яны тәҗрибә участокларының билгеләнеше бәяләп бетергесез. Участокның мәктәп ашханәсен яшелҗәләр һәм җиләк-җимеш белән тәэмин итүдән тыш, аның хезмәт һәм экологик тәрбия бирүдә дә роле бик зур. Татарстан Республикасында 11 июньдә куркынычсызлык кайышы профилактик операциясы старт алды һәм ул 30 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Атна башында безнең хәбәрчеләр ЮХИДИ хезмәткәрләре белән рейдка чыкты. Статистика күрсәткәнчә, юл транспорт һәлакәтләрендә вафат булу имгәнүләренең төп сәбәбе куркынычсызлык кайышларын эләктермәү. Күпләр битарафлыкның тормыш һәм сәламәтлеккә зыян салырга мөмкин икәнлеге турында уйламый. Бүгенге көндә безнең 11 июньнән 30 июньгә хәтлек Татарстан Республика буенча ремень безопасности дигән операция бара. Шуның нигезендә безнең бу направлениедә особое внимание бүленеп бирелә. Шуның нигезендә без көндәлек рейдлар башкарыла. Бүгенге көндә без участок вәкаләтлесе белән суткада дежурда. Хәзерге вакытка хәтлек безнең иртәнге 8-дән ремень такмаучы 6 водитель ачыкланды. Тикшерүләр дәвам итә. Соба Шәмәрдән юлында үткән рейдта кайыш эләктермичә йөрүче шофер һәм пассажирлар ачыкланмады. Тизлек арттырырга яратучы бер кешегә протокол төзелде. Эшен туктаттылар. Повышение өчен. Кайда ашыгасыз? Кайтага. Еш кагыйдәне бозасызмы? Белмим. Ременнәр тагылган иде. Юллар ашыкканны кичермей, ялгышканны яратмый. Бу мәңгелек кагыйдә. Шуны аңлап хәрәкәт иткәндә генә юл һәлакәтләренең санын киметеп була. Мин инде менә 16 ел авыл артында кагыйдәләрне бозарга тырышмыйбыз инде, чөнки юлларда һәрдаим безнең гаи хезмәткәрләре эшләп тора, туктаталар, тикшерәләр. Аларны да ашланып булмый, чөнки инде ул аларның төп эше, алар булмаса юлларда тәртипсезлек бул хөкем сөрер иде. Шуңа күрә инде бер кешегә гаепләп булмый, тәртип бозмасак, үзебез дә тыныч, аларга дагы ничек дип әйтик инде. Юлчыларга теләкләрегез? Сау-сәламәт булыйк, тәртип бозмыйк. Исән-имин барасы җирләргә барып, гаиләләребез янына исән-имин кайтырга язсын. Транспорт куркынычсызлыгы үзәкләренең тикшеренүе шуны күрсәтә. Именлек кайышын эләктерү, алда утырган пассажирның юл транспорт һәлакәте вакытында вафат булу яки җәрәхәт алу ихтималын 50%-ка, артта барганнарның 25%-ка киметә. Машина ауган вакытта эләктерелгән кайыш исән калу шансын 5 тапкырга арттыра. Аны эләктермәүчеләр 1500 сум күләмендә штрафка тартыла. Медицина хезмәткәрләре көне 1980 елдан башлап рәсми рәвештә июньнең 3-нче якшәмбесендә билгеләп үтелә. Бу көнне медицина хезмәткәрләре көне белән табибларны, шәфкать туташларын, санитарларны, шулай ук сәламәтлек саклау тармагына аз гына булса да кагылышы булган кешеләрне котлыйлар. Без исә әлеге бәйрәм кысаларында сезне Яңа Мишән авылы фельдшеры Гөлшәһидә Зәйнетдинова белән таныштырырбыз.
Гөлшахида диюгә күренекле татар язучысы Габдрахман Әбсәләмовның Ак чәчәкләр романындагы төп герой табибә Гөлшахида күз алдына килә. Кызларына исем куйганда Гөлшахида ханымның әти-әнисе кызларының булачак һөнәрендә гүя билгеләп куйганнар. Явлаштау мәктәбен тәмамлагач, Казандагы 10-нчы интернат мәктәптә белем алган кыз фельдшер һөнәрен үзләштерү өчен Буа медицина училищесына юл тота. 1986 елның 1 апрелендә исә хезмәт юлын Яңамишән авылында башлый. Ул вакытларда иң үзәккә үткәне юлсызлык белән бергә бик биек Яңамишән тавы аша йөрү була. Шушы 86 елның 1 апреленнән безне инде Саба районы Яңамишән авылына җибәрделәр распределение белән. Шушы билгеләнү дип аталайын димме? Распределение буенча шушы Яңамишән авылына җибәрделәр мине. Мин килгәндә бу авылда мин 1 апрельдән килдем. 3 ай. Инде медпунктта кеше булмаган инде эшләүче. Мин буш пунктка килеп кердем. Инде елларымны шулай башладым. Буш пункттан. Гөлшахида ханымның Яңамишән авылында фельдшер булып эшли башлавына да 35 елга якын вакыт узган. Шул еллар эчендә күп төрле үзгәрешләр дә булган. ФАП бүгенге көндә 3нче бинада ул эшли башлаганнан бирле эшен дәвам итә. Иң мөһимнәре телефон куласында. Авыл фельдшеры тәүлекнең 24 сәгатендә дә элемтәдә. Компьютер һәм интернет булуда фельдшерның эшен шактый җиңеләйтте дип әйтергә мөмкин. Компьютерлар менә шул 2019 елның декабрь аенда кайтты. Яңа елга инде без шушы компьютерларда эшләп кирдек. Бик уңай яклары күп инде компьютерның. Без инде монда кирәк икән. Бик кирәк вакытта больнийларга бик экстренный кирәк вакытта үзебезнең участок терапевты белән видеоконференцияга чыга алабыз. Үзебез йөрәк ЭКГ ясыйбыз, анализлар алабыз. Шул больной белән, авыру белән участок терапевты инде үзара сөйләшәләр, аңлашалар. Яңамишән авылы фельдшеры Гөлшахида Зәйнетдинова авыл халкының хөрмәтен, ихтирамын, тырыш хезмәте, якты йөзе, кеше хәленә керә белүе белән дә яулаган үз һөнәренең остасы. Авылдагы балалардан башлап иң өлкән кешегә кадәр авырып китсә, аның белән киңәшләшә. Быелгы коронавирус инфекциясе таралган чорда аеруча да сәламәтлеккә игътибарлы булырга кирәк ди ул. Бездә инде күбрәк дөрестән дә авыручылар бик күп дип әйтмәс идем инде. Хроник авырулар күбрәк, ансы инде күбрәк кан басымы белән, йөрәк кан тамырлы авырулары белән күбрәк мөрәҗәгать итәләр инде. Салкын тиеп, температуралары булса, без инде аларга башта телефоннан гына температураларын үлчәргә кушабыз инде. Аның ничек авыру, ничек башланган, тәм сизү, ис сизүләре бармы, йөткерәләрме алар, нинди йөткерү, кырый үтәлме? Больной белән башта авыру белән инде телефоннан үзара сөйләшәбез дәген. Әгәр дә инде бик нык авырып китми икән, җиңелчә генә үзебез күбрәк инде кайнар шәйләр эчеп, кайнар җылы шәйләр эчеп, иң беренче төнәтмәләр эчәргә инде, үлән төнәтмәләре эчеп, гөлҗимеш сулары, мүк җиләге сулары, сарымсаклар ашарга кушабыз инде, организмны ныгытырга кушабыз. Шундый җиңелчә дәвалау усуллары әйтәбез инде. Аннан соң инде, әгәр дә инде кискен генә хәлләре авырайып китә икән инде, без инде ул вакытта үзебезнең участок терапевтына чыгабыз, яисә скорый помощька барабыз инде. Андый вакытта бармыйбыз, шалтыратабыз инде. Алар килеп ярдәм итәләр инде. Кирәк икән алып китәләр, кирәк икән монда решение биреп калдыралар инде. Без аларның хәлләрен белеп торабыз аннары телефон аша гына. Саклану иң беренче бит инде монда профилактика эшләр алып барырга кирәк. Коронавирус вакытында саклану чараларын төгәл үтәргә кирәк инде. Күбрәк инде олы яшьтәгеләргә идән чыкмаска, өйдә утырырга кушабыз. Бигрәк тә үзләренең сәламәтлекләре какшаган, йөрәк кан тамыры авырулары, кан басымлы кешеләр, андыйларга инде идән чыкмаска, бик мөһим булмаганда өйдә утырырга һәм шулай ук әзрәк профилактика чаралары үткәрергә инде, совхозда да йөрергә кушабыз инде, хәрәкәтләнергә дә кушабыз. Аннары туклану, дөрес итеп тукланырга әйтәбез инде, туклану бик мөһим инде бу вакытта. Аннары инде йокы шулай ук 8-10 сәгать йокларга кирәк.
Шулай ук спорт белән даими шөгыльләнергә кирәк инде. Булар барсы да шул саклану чаралары инде. Аннары инде берәр җиргә чыксалар, аптекаларга, больницаларга барырга кирәк булса, пунктка килергә, кибетләргә барырга кирәк булса инде, перчатка, маскасыз бармаска, баргач инде антисептиклар белән кулларын обрабатывать итеп алырга инде. Шулай итеп, гел әйтеп, даими әйтеп торабыз инде. Авыл җирендә эшләүче фельдшерларның хезмәте мактау хөрмәткә бик тә лаек. Авыл халкының сәламәтлеге кай чакта хәтта гомере дә аның хезмәтенә, белеменә бәйле була. Кешегә әйткән бер җылы сүз дә кай чак авыртуларны оныттырып җибәрә. Кеше тормышында медицинаның әһәмияте бәхәссез, гаҗәп тә түгел. Иң гуманлы һөнәр вәкилләреннән көн сайын, сәгать сайын һөнәри бурычларына тугрылык таләп ителә. Яңамишән авылы фельдшеры Гөлшәһидә Зәйнетдинова нинди генә авырлыклар кичерсә дә, бу һөнәрне сайлауына бер вакытта да үкенмәгән. Авыл фельдшерының эш сәгате иртүк башланырга да, төнлә генә тәмамланырга да мөмкин. Ярый әле гаиләсе аның хәленә керә, ярдәм итә. Гөлшәһидә апа ире Ришат абый белән менә дигән 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Гаиләдәге өлкәннәрне дә олылап, карап, тәрбиялиләр. Аның күңел җылысы барсына да җитә. Бәйрәм теләкләрен ул бүген хезмәттәшләренә юллый. Коллегаларыбыз, сезне менә шушы якынлашып килүче медицина хезмәткәрләре көне белән чын күңелдән тәбрик итәм. Шушы авыр, җаваплы хезмәтебездә исән-сау эшләргә язсын, хәвеф-хәтерләр булмаса иде, илләребез тыныч булса иде, күңел тынычлыгы белән барыбыз да сәламәт булып, гаиләләребездә сәламәтлек булып, исән-сау эшләргә, исән-сау яшәргә язсын иде. Медицина хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Бүгенге авыр һәм тынгысыз шартларда куйган хезмәтегездә уңышлар, сабырлык телибез. Кылган гамәлләрегез өчен рәхмәт сүзләре җиткерәбез. Бүгенгә шундый яңалыклар иде. Районда булган әлеге һәм башка яңалык хәбәрләр белән Саба дулкыннарының социаль челтәрдәге битләрендә танышып бара аласыз. Ялларыгыз күңелле һәм ямьле үтсен. Саклык чараларын унытмыйк, үзебезне һәм янәшәдәгләребезне саклап яшик. Сау булыгыз. Районыбызга исә яңа җитәкче килә. 1983 елның декабрь аенда Саба райкомының беренче секретаре эшенә Илдус Нигъмәтуллин керешә. Илдус Нигъмәтулла улы Нигъмәтуллин 1932 елда Балташ районы Шутай авылында туа. Хезмәт юлын колхозчы буларак башлый. Китап кибетендә сатучы булып та эшли. Армия сафларында хезмәт иткәннән соң туган авылында шофер, партия оешма секретаре Вахитов исемендәге колхоз рәисенең урынбасары булып эшли. 1964-1974 елларда Кама колхозы рәисе. 1974 елдан Балташ районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы булып билгеләнә. 2 елдан артык Балташ районы башкарма комитеты рәисе була. 1983 елдан Илдус Нигъмәтуллин Саба райкомының беренче секретаре вазифаларына керешә. Төбәгебезнең тарихын барлау нияте белән бу юлы без Балташ якларына сәфәр чыктык. Максатыбыз 7 ел районыбызны җитәкләгән Илдус Нигъмәтуллин белән танышу, үткәннәр турында аның үзеннән сөйләтү иде. Зур район, хәзер инде ул 2 районга бүленде, Уллакта 1 иде. Но мин үземнең көчемә ышандым, андый зур икеләнү сизмәдем. Ничә яшәйсез ул вакытта? 50 тулган иде. Шуның өчен бәлкем ул җитәкче эшкә яшьрәк вакытта кирәк булгандыр инде күтәрергә. Но мин монда Балташ районында эшләгән вакытта тыныч эшләдем бергә коллектив белән. Шулай булгач, яшьне дә, башкасын да исәпләп торырга вакытым булмагандыр инде. Ә менә эшләү дәврендә ник алындым мин бу эшкә дигән вакытлар булмадымы? Юк. Андый авыр тойгыларны кичермәдем. Эшне башлагачтан кемдер ахырына кадәр җиткәргә тиеш дип аңладым мин үзем. Шулай булгач, эшнең берсе дә җиңел булмый, җиңел генә эш бармый. Авыр вакытлары күп булды, күп булса да бергә эшли торган кешеләрнең
үзең белән бергә эшләгәч, таянып эшлисең, мин шуңар күрә шикләнеп эшләмәдем. 80-нче еллар районыбыз тарихында яңа алымнар белән эшләүче буларак истәлекле. Бу бигрәк тә авыл хуҗалыгы тармагында киң чагылыш таба. Колхозларда гаилә подрядлары белән эшли башлыйлар. Бу терлекчелектә җитештерүчәнлекне арттыруга китерә. Хуҗалыкларны специальләштерү юнәлешендәге эш тулы куәтенә дәвам итә. Ул чакта партия органнары белән кулга-кул тотынышып эшлисе. Партия күрсәтмәсе синең өчен закон иде дип исенә төшерә Илдус Нигъмәтуллин. Авыл хуҗалыгы районына ярдәме дә җитәрлек булды инде аның ул вакытта. Партия тарафыннан да мин шулай дип саныйм аны хәзерге белән чагыштырган вакытта ул вакытта бик зур иде ярдәм. Кешенең хезмәтен җиңеләйтү иң беренче шарт булып тора. Әгәр аның хезмәте җиңеләя барса, культуралашса, хезмәтенә түләү булса, кеше хезмәттән бер вакытта да ширкәнми дә, читләшми дә. 80-нче елларда районыбызда 40 мең, ә аның үзәге Байлар сабасында 6 меңләп кеше яши. Нәкъ менә шул чорда районыбызны газлаштыру башлана. Таш күмер, утын хәстәрләү мәшәкате белән яшәгән халык өчен бу бик зур сөенеч була. Юлларга асфальт түшәү эше дә тулы куәтенә дәвам итә. Теләчедә, Шәмәрдәндә асфальт заводлары монтажлана. Шәмәрдән Саба арасындагы юл асфальтлана. Куелган эшне эшләгән вакытта барып җитмәгәннәре булды инде аның. Шул җитмәгән өлеше борчый торган иде. Әйтик, районның бөтен авылларында асфальт юллар белән таштыру ул вакытта бик авыр мәсьәлә иде. Без әле Казан белән 2 араны тоташтырсак та, ансына да шатландык. Кызганыч урыннары бар. Халыкка йөрү өчен юлларны вакытында ясап бетерергә мөмкинлек булмады. Шулай да бик күп эшләнде ул елларны. Шул елларда район үзәк шифаханәсе каршында барлык уңайлыклары булган поликлиника ачыла. Мәктәпләр төзелә. Тенеки, югары һәм түбән Кибә Хуҗа, Түбән Мәтәскә, Савыш авылларында мәдәният йортлары сафка баса. 1988 елның 15 январында район үзәгендә мәдәният йорты файдалануга тапшырыла. Шул вакыттан яңа гаилә коручы парларны нәкъ менә шулай махсус сценарий нигезендә язылыштыру гадәткә керә. Татар халкының матур бәйрәме Сабан туе табигатьнең матур пошмагы Берә урманында үткәрелә башлый. Ә аңынчы ул хәзерге инкубатор урнашкан мәйданда уза торган була. Ал хуҗалыгы алдынгыларын майданга чакырып тәбрикләү Сабан туйларының матур бер өлеше була. Димәк, җитәкчелек халыкның тырышлыгын, эш нәтиҗәлелеген күрә һәм бәяли белә. Ә моннан тыш, район белән идарә итәргә алынган ират тагын нинди сыйфатларга ия булырга тиеш икән? Җитәкче кеше ашык булырга тиеш. Кеше өчен доступный булырга тиеш. Үзе дә кеше белән аралашырга җиңел юл табарга кирәк. Шул вакытта эшләргә мөмкин. Ниндидер күңелдә әйтелмәгән фикерләр калып, ул кешедә шик шөбһә булырга тиеш түгел. Безнең куя торган планнарны ала куеп сөйләшкән вакытта халыкка дөрес барып җитәргә кирәк, яшермәскә кирәк, халыкны ялганламаска кирәк. Әгәр дә халыкны ялганламыйсың икән, куелган әйткән сүзең авыр булса да үтәргә, ләкин әйткәнсең икән үтәргә кирәк ахырынача. Шул вакытта халык белән уртак тел табарга мөмкинлек була. Илдус Нигъмәтуллин Сава райкомының беренче секретаре булып 1990 елга хәтле эшли. Ә аннан соң ул хезмәт юлын Казанда дәвам итә. Нива Татарстан берләшмәсендә генераль директор урынбасары була. Ә 1994 елда ул лаеклы ялга чыга. Бүгенге көндә тормыш иптәше Мәгъфүрә, кызы Сүрия гаиләсе белән Балтачта яши.